Qozan сөйли. Театр микрофон алдында деген циклдан әдәби драматик тапшыруыбызны башлыйбыз. Хөрмәтле радио тыңлаучылар, бүген сезнең игътибарыгызга Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театрының Александр Галин драмасы буенча куелган «Сагыш» дигән спектаклен тыңларга тәкъдим итәбез. Пьесаны урысчадан Хәлим Җәләл тәрҗемә иткән. Әсәрне сәхнәгә куючы режиссер Илдар Хайруллин. Музыкаль бизәлеше Фуат Әбүбәкеров тарафыннан эшләнде. Рольләрне башкаралар: Чмутин Николай Михайлович, өлкән яшьтәге пенсионер Шәүкәт Биктимер; Людмила, аның кызы Хәлимә Искәндәрова; Леонид, кияүе Әсгар Шакир; карчыклар Нина Ивановна, Рауза Хайретдинова, Роза Александровна, Наиля Гәрәева, Диана Владимировна, Рәшидә Җиһаншина. Борынгы мебельләр белән җиһазландырылган бүлмәдә карт пенсионер Николай Иванович ялгызы. Тәрәзә янына килеп, пәрдәне ача. Бөтен бүлмәләрен мебель белән тутырып бетергәннәр. Кара инде моны, Буларның бит узаннарын сөртеп бетерер хәл юк. Байлык күп. Ey Allah. Gul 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 gul. Nihal Dilekay. Кайда югалып йөрисең син, юлбасар? Менә сиңа ипи. Аша. Нәрсә теләмисеңме? Алайса, су эч. Тегесенә һәр тәлинкәләрен вата күрмә. Юкса мине ачуланырлар. Я, курыкма. Димем мин сиңа. Синең белән очрашканыбызга 3 көн инде. Син һаман миннән куркасың. Димим. Минем Воронежда үземнең дә күгәрченнәрем бар иде. Сарайым түбәсенә мин синең шикелле күгәрченнәргә йорт салып бирдем. Ягъни өя ясадым. Мин бит җаныкаем гомрем буе түбә ябучы булып эшләдем. Менә күп гомрем сезнең кебек кышлар кебек түбәдә узды. Өстән миңа барысы да күренә торган иде. Кайсы өйдә кеше вафат булган, кайсы йортта туй бара. Йортларның түбәләрен күп ямадым мин. Менә җылы якларда яшәүче кыш булсаң, минем Воронеждагы күгәрченнәрем белән дә танышыр идең. Күгәрченнәремне күршем Василий Ивановичка ашатып тор дип үтенгән идем. Менә моннан 1 ай элек шул күршем Василий Иванович вафат булган. Дусты язды миңа. Бик якын дустым иде Василий Иванович. Шул үлгән бит, юкса миннән 3 яшькә яшьрәк иде. Хәер, күгәрченнәремне анда кемдә булса ашатып торырлар әле. Өлкән кешеләр мәрхәмәтле булалар. Әйе, тыңлыйм.
Рахим итеп сөйләгез. Людмила иде юк шул. Туктагыз, сабыр итегез. Беләсезме, сез миңа нәрсә дип тапшырырга икәнен әйтеп торыгыз, ә мин язып барам. Әйе. Яле. Яхшы. Аха. Яхшы. Ярый. Әйтермен. Әйтегез әле, кем сөйләшә минем белән, Махлаков. Идарәдән. Иптәш Махлаков, тыңлагыз әле, дөрес яздыммы? Люда ярдәм итә күр, Симферопольга кадәр Купейный вагонда 4 урын кирәк. Дөресме? Яхшы. Ярый. Сәламәт булыгыз. Әйе, кушыгыз. Тапшырырмын. Шәһәр халкы транспортта йөри. Мин эштән дә җәяү кайта торган идем. Көне буена түбәдә утырып җирне онтып бетерәсең, аяклар ии башлый. Мин бит урамда да атлап йөрмәдем, йөгереп йөрдем. Хатыным бичара артымнан җитешә алмый иде. Шулай 40 ел буе артымнан тыркылдады да, аннан вафат булды. Тол калуыма да 2нче ел инде. Ялгыш калуым булды, бөтенләй жүләргә сабыштым. Ашаудан яздым. Аннан менә кызым үз янына Мәскәүгә алып килде. Нервлары бозылган кешеләр янына бүлнискә салды. Доктор әйтә, бабай, сез бөтенләй сәламәт кеше ди, тик сезгә яшәргә омтылырга кирәк ди. Әйтеп үзең, Телефон шалтырый, голи. Син достым ышып китә күрмәйін ди, арыйма. Мине көтіп тұр, хәзер мин сөйләшеп алыйм әле. Әйе? Мин кияу. Люда кайтып җитмәде шул әле. Бер ни дә әйтмәде ул миңа. Әйе? Кем килә? Нинди хатын-кызлар? Нигә әйтергә ярамый? Людага нәрсә дип әйтим соң? Яхшы. Ярый, әйтермен. Гули, кияуым шалтыратты. Бүген безгә ди, ниндидер хатын-кызлар килә ди. Нинди хатын-кызлар икән? Кара. Ышып та киткән. Карт кешенең тыкылдавы туйдырган ахырсы. 3 ай инде барим булып, бер ялгызым өйдә яшәп ятам. Кияуым борынгы мебельләр буенча белгеч. Бүтән мебельләре кызыл агачтан эшләнгән. Элеккеге осталар эше. Бер караватлары гына да ярты бүлмәне алып тора. Хит аркылыга ят, хит буйга ят. Урын күп. Байлыклары да күп. Балалары юк. Нәсел тамыры миндә өзелер ахыры. Кызым, кайттыңмы? Тағы нидәнне юдыңмы? Тузанын гына сөрттем. Урамыға шықтыңмы? Кибеткә төшеп мендем. Әти, анда суыткычта минераль су булырга тиеш, китер әле. Яхшы кызым, хәзер. Каян ул? Хәзер, менә. Менә кызым. Мәле. Мә. Сал тагын. Менә. Мәктәп каршысында юл төзәтәләр. Тавыш, тузан, сулап булмый. Баш чатный. Берәрсе шалтыратмадымы? Язып алдыңмы? Язып алдым.
Менә Әти, мен сиңа кеше ошуланган теге ваза ватканың өчен. Син үпкәләмә инде. Леонид һәрбер нәрсәсе өчен дер калтырап тора. Мин аларга үзем дә кагылырга куркам. Зинһар, үпкәләмә инде. Юк, кызым, юк. Кызым, домоправлениедән шалтыраттылар. Кияү өчен яңа хәбәр бар. Я телефоннан шалтыратсын, яки үзе кирип чыксын диделәр. Аннан синең тегүсең примерканы шәршәмбедә күчергән, кызым. Аннан соң радиодан шалтыраттылар. Иртәгесеннән синнән интервью алырга киләләр. Спорт мәктәбе директоры буларак җавап әзерләп куйсын. Мәктәптән нинди мастерлар, нинди чемпионнар чыккан диделәр. Аннан соң теге идарәдән Махлаков шалтыратты. Махлаков? Люда, менә Зинахар Симферопольга кадәр 4 купейный урын эшли күр. Алла. Аннан соң Леонид кияү шалтыратты. Безгә бүген ниндидер хатыннар килә диде. Биттеме? Ул әйтте, ниндидер Барилина диде. Мин аңлап бетермәдем. Ярый. Ашарга пешердеңме? Хәзер. Китер монда. Хәзер, кызым, хәзер. Менә. Иван? Леонидты шакыр әле. Мин әле бу. Юк. Әйтмәдем. Нигә? Белмим инде. Телем бармады. Ярый. Кычкырма инде, зинһар. Тукта әле, сине мен айт әле. Ул син аңа ниндидер хатыннар турында сөйләгәнсең, Ярар, кайткач аңлатырсың. Тизрәк кайт инде. Әти, ничә тапкыр әйтеп була, поднос бар бит инде. Кая киттең инде? Кая китергәнсең инде? Куй. Әти дин. Менә булай. Җайлы да, уңайлы да. Үзеңнең тәлинкәң кая? Ашармын әле, кызым, мин тук. Әти, нигә мине газаплыйсың? Оекчан, кырынмаган, күлмәгең чыккан. Нәрсә, синең бүтән күлмәгең юкмы? Миңа, кызым, бусы да ярап тора. Леонид сиңа күпме матур күлмәкләр бүләк итте. Кайда алар? Кеше искесен кимим мин. Леонид сиңа чит кеше түгел, кияүең. Әти, зинһар бар әле. Үзеңне аз гына булса да кеше кыяфәтенә керт әле. Кичкә кунакларның килүе бар. Кунаклар килсә, мин кухняда гына утырып торырмын. Нәрсә? Качып утырырсыңмы? Тукта әле, кызым, сезнең кунакларыгыз белән нәрсә турында сөйләшим инде мин? Сөйләшмәссең, тыңлап кына утырырсың, әти. Кызым. Авылга китим әле мин, Нинди авылга? Апам Антонина янына. Әти, син бездә яшәячәксең. Мин сине бер кая да җибәрмим. Бу хәл ителгән бит инде, әти. Монда килергә бөтенләй кирәк түгел иде миңа. Сез бит яшьләр. Нәрсәгә кирәк сезгә минем шикелле карт кеше? Авылда түбә ябучы, мич чыгаручы кеше кирәк. Миңа, кызым, монда бер үзем ялгызым эшсез утыру күңелсез. Әти, әйдәле, җүннәп кенә сөйләшик әле. Нәрсә сөйләшергә? Мин ниятләдем инде. Яле, әйтәле, әтиҗан. Сине монда алуымның сәбәбе бар. Син бит олыгайдың, син начар ишетәсең, сине бит тәрбияләргә кирәк. Син көн буе үз-үзең белән сөйләшеп йөрисең. Тоня апа синнән дә алырак инде.
Ну, мин аңлыйм, син көне буе бүлмәдә япа-ялгызың. Ну, нишләргәсең? Без эшлибез бит, әти. Нишләргәсең, әти? Кызым, апаң Антонина инде теге вакытта ук язган иде. Түбәсе тузган, яңгыр ява ди. Кайтсам, түбәсен явып бирер идем. Ике кулыма бер эш булыр иде. Эй, әти. Син бит олыгайдың. Тоня апа үзе дә көчкә генә йөридер инде. Ну, әни сән шакта, мин сезнең өчен бер шылмый идем. Шулай, сен мине гел диванаган санадың инде. Нишләп әле син әниеңә мин аның тормышын боздым, бәхетсез иттем дип сөйләдең? Нәрсә? Кем әйтте? Ул үзе әйтте. Үләр алдыннан миңа барсын да сөйләп калдырды ул. Нәрсә сөйләде? Хәтерлисеңме? 3нче ел син безгә иреңне күрсәтергә кайткан идек. Без атна буе хәзерләнеп көттек. Сез кайттыгыз да, утырганнан соң йокларга кунакханәгә, гостиницага киттегез. Әти сезгә кысан булмасын дидек. Эй, кызым, ничек инде үз кызыбызга үзебезнең өйдә урын табылмас идемени? Без бит күршеләрне чакырдык. Сезне күрсеннәр дидек. Күрше баян алып керде. Но мин дус кызларым белән очрашасым килде. Кунаклар утырдылар да киттеләр. Ну шуннан. Я, ну тыңлыйм, әти. Иртә белән син әниңне шәһәр буйлап кибетләргә алып чыгып киттең. Хәтерлисеңме? Аңа чүпрәк, чапрак сатып алгансың. Исеңә төшер әле? Нәрсә дип әйткәнсең син аңар ул чагында, Әниңне кызгангансың, жәлләгәнсең. Ул шул төнне төн буе йоклый алмый чыкты, бичара. Син алып биргән бүләкләрне кат-кат карады. Аларны кочаклап елады. Үләр алдыннан син аның бөтен күңелен ирешләндергәнсең. Җитте, әти. Җитте. Әни гомер буе бер күлмәктән йөрде. Әгәр мин алмаган булсам, күмгәндә кәфене дә булмаган булыр аны. Su verdilermi? Yok. Hayırlı iş. Nihal. Ашысың. Rahmet. Min aşadım. Ya, hoş. Nindi яңалыклар бар? Әти авылга Тоня апа янына кайтасы килә. Син ни дидең? Ну нишли ала ул авылда шул хәлендә. Тоня апа үзе дә көчкә генә йөридер. Ну ниһаять ул минем әтием лабаса. Аңлыйм. Ул сиңа кызганыч. Әлбәттә кызганыч. Син үз атаңны җибәрдең соң авылга шул хәлендә? Нинди хәлендә? Арттырма инде. Әти үз аягында сау сәламәт кеше. Лыгырда мен шуны китереп. Мин бүген ярты шәһәрне әйләнеп чыктым. Үзебезнең бөтен клиентларны аякка бастырдым. Миңа бер идиотка караган кебек карадылар. Кем кушкан? Үзең уйлап чыгардың барысында. Ләкин мин бөтенләй буш кулдан кайтмадым. Карчыклар нур чәчеп тормыйлар әлбәттә. Мин ялгызларын тыр урыннар булганнар эзләдем. Үзең күрсең, бүген алар өчәү киләчәкләр. Ничәү? Өчәү. Кичке сәгать 7-дә Роза Александровна киләчәк. Пенсиядәге балерина. Аңа интеллигент кеше кирәк. Шуңа күрә мин синең әтиеңне художник дип атадым. Роза ханым бик шатланды. Артистка кеше бит инде. Тик бераз шүрепләре бушый башлаган. Кара. Син аның ничек киенгәнен күрсәң иде. Юк, син шаярасың әле. Сәң нинди акыллы хатын кыз синең әтиңә күйгә чыксын ди. Сәгать 8-гә Нина Ивановна киләчәк. Ул психбольницада эшләгән. Әти үз акылында жүләр түгел.
Мынаңа барыбер. Интеллигент мул, ішімі тек кішігіне керек. Үшінші кандидат Диана Владимировна. Түнне қарауыл жол үшлей. Анысы қашан келе енді? Нақ кешкі сағат 9-да. Әр бірсіне бірер сағат уақыт берем. Бірсін қаршы алам, екіншісін ұзаттам. Бүгін барсында халитәбіз. Тоқта. Қаралы. Тек шунсы бар. Никях мәселесіне бабай өзін шыққар екен. Ей, Құдай. Біздің уақытта қалмады. Қазір разы ханым келіп жетешек. Сен әти білән үзің генә сөйләш, яме? Миннән башка гына. Сен миңа қымашы оламағына. Бүтін үтінішім шул. Бар, шақыраны. Әти. Туқта. Бірер вина кетір, үстәл әзірлә. Нәрсе? Қаралы. Ол қаршықларны сыйларға да керекмени? Аларының бірсі сенің үгей әнейің болашақ. Астағфируллах. Туқта. Винаның затлысын қой. Ғайбетерлік болмасын. Не ішлемек керек? Туй, расходланмышы болмай. Туқта. Нендей туй? Роза ханым ресторанның банкет залын алмақшы бола. Опера театрының бірін труппысын шақырмақшы бола. Тоқта енді, неге елсің сен? Қаралы. Әти біле кішіше сөйләш. Ярый, бар, шақыраны. Әти. Нәрсе, қызым? Әти, шағалы. Қызым әйтті, кияуның сеңа сөзі бар дейді. Әткәй, неге біз сіздің білән дуслашып кете алмаймыз? Ярый. Мен бітін яқтан келіп те жетмегендей. Сіздің өз ғадаттарыңыз, менің өзімдікі. Қызығыз меңа сізні ауылға кетерге жинасыз екен дейді. Неге? Аңлай алмайым. Міне, есіңізге түшіріңіз әлі. Сыңғы тапқыр біз сіздің білән не үшін сөзге келдік? Мен сізге жиһаздар білән сағырар іштегіз, мебелдерге қағылмағыз, мен аларның тузанын әр вақыт өзім сүрттен дедім. Шуңа сіздің қатырыңыз қалды. Қазір бізге өпкелеп, біздің яңа кірмейді башладыңыз. Уги балар шекілді кухняда ғана отырасыз. Міне бұл креслолар, орындықлар. Менің бала шағым істелігі, әтейім турында істелік. Башладайым. Білесіз ме? Мен сізге тігі вазы турында... Болды, жетті. Ұнытық бұл турда. Міне сіз ауылда кеттіңіз дей. Ауыл мұнан ішлейшек. Ол бет хаман кіз сіздің турда ойлайшақ. Не ішледі екен, нәрсе болды екен. Әбі өлгешті менің айттым. Бабайны интектірмек, өзімізге алып келіп дедім. Әм, міне сіз мұнда... Сізге меннен нәрсе керексің? Әткәй, сіздің қияфәтіңіз әйбәт. Сізгәлі 60 яшта беріп болмай. Мен айында 72 яш. Әмен сізге 40-45-ні берілдім. Сізге меннен нәрсе керек? Әйтігіз. Мен бет айтайым сізге. Сіз бек әйбәт сапланғансыз дейм. Әйдәкіз әлі. Өзімізгіне бір ғайла болып, матур етіп, отырып алайық әлі. Әти, отыр енді, әти, отыр. Әткәй, рахмет етіп, рюмкаңызны қолыңыз қалыңыз әлі, әткәй. Рахмет етіңіз, әткәй. Мұнда сіздің күн сайын бәйрәм. Неге әлі сіздің кәйфіңіз кетті? Әткәй, міне біздің кебіт директоры сізден ұлырақ, өзі шынды ябық, сиет білән терсігіне қалған. Білесіз ме? Көптен түгілгіне үйленді. Қатын өзінен 40 яшқа яшырак. Міне бұл ирк шышмасам. Йоқ, мен сіздің орында болсам, аптырап тұрмас едім. Білесіз ме? Менің башыма шындай бір фикір келді. Әти, Леонид ішлей, мен ішлейм, сен бет күні бойы япа ялғызың. Сені бет кім тәрбиелерге тиіш? Әти. Әткәй, әйдәгіз біз сізні үйлендіреміз. Йоқ, тілейсіз ме? Тілейсіз мен сізге келешіні қазір болып келем. Йоқ. Бірінігіне де түгіл, хәтті бірнешені. Жаның тілегені сойлап ал. Ай,
Әйт инде, нәрсе булса да, әйт. Миңа, кызым, тынычлык кирәк. Миңа калган гомеремне тыныч кына яшәп бетерергә ирек бирегез. Мине авылга озатыгыз. Әткәй, менә нәрсә? Мин бүген таныш хатыннарны чакырдым. Менә туктагыз, ашыкмагыз. Сез башта карагыз. Уйлагыз. Бәлки берәрсе күңелегезгә ошап куяр. Аннары сөйләшербез. Туктагыз әле, сезгә миннән нәрсә кирәк? Менә Роза ханым килеп тә җитте. Түсмәгән 15 минутка иртәрәк килгән. Ул һаман кырынмаган килеш. Сез нәрсә маташтырмакчы буласыз? Борчылмагыз, Зинһар, борчылмагыз. Утырып кына торыгыз. Кадерлем, бар әле, ишекне ач әле. Ярый. Кем анда? Тынычланыгыз, тынычлан. Хатын кыз ул эт түгел, тешләмәс. Мин бит сезгә кем кирәген белмәдем. Балеринадан башларга булдым. Хәзер музыка җибәрәм. İsənmisiniz, Rozа? Nina Ivanovna? Qadrlim, biz bit sizin bilan saat 8-ga deb сөйләшкән идек. Мин идән җәяү килдем. Сәгать 8 тулгандыр инде дип уйладым бит. Рәхим итегез, узыгыз. Рәхмәт. Таныш булыгыз. Менә бу минем ирем. Без сезнең ирегез белән танышлар. Бу минем әтием. Мин аның кызы булып чыгам инде. Бик әйбәт. Мин аякларымнан салмадым инде. Шулай мөмкиндер бит. О, сезнең квартирагыз шундый матур. Vay, Ярыйсы. Бик әйбәт. Кадерлем, сез бераз ашыга төшкәнсез. Узыгыз, утырыгыз. Рәхмәт. Утырыгыз. Әткәй, Нина Ивановна, сезнең яңа да килгән. Әти, нигә исәнләшмисең инде? Исәнләш? Нигә? Былай гына, әти, исәнләш инде. Мин Нина Ивановна булам. Сез гафу итегез, әти, сөтен алыштырырга өлгермәде. Ярар, зиян юк. Нина Ивановна, үз кеше. Гафу итегез, без сезне бер генә минутка калдырып торабыз. Әти, сезгә күңелсез булмас дип уйлыйм. Булмас, кадерлем. Әйдә. Әгәр сезгә киенергә кирәк булса, сез барыгыз. Мин монда үзем генә утырып торам. Мин киенгән. Шуннан да сез үзегездә шул. Урамда эссе. Мин көндезләрен өйдә утыруны әйбәтрәк күрәм. Сезнең шушы кызыгыздан башка балаларыгыз юк бугай? Юк. Минем туганнарымнан бер абыем гына бар. Сезгә ничә яшь? 72. Миңа 67. Ой, шундый эссе. Кичкә таба шундый арыйсың. Йокы да алмый. Сез ничек йоклыйсыз? Начар. Йокларга кирәк. Төнлә йокламасаң, организм арый. Минеке армый. Киләсе юлы сез миңа килерсез инде. Нигә сезгә килим ди? Соң бит әле мин сезне белеп бетер алмыйм. Сез миңа туры киләсезме, юкмы? Туры килми. Күренеп тора. Су салыйм әле. Күгәрченем килеп җитәр. Күгәрчен?
Кошым. Кышым? Ие, күгәршен дейм бит. Сау булыгыз. Сау булыгыз. Алай икән. Гафу итегез, әткәйне берничә генә минутка мөмкинме? Кая? Әткәй, әйдәгез, сезгә киенергә кирәк, кырынырга. Борчылмагыз, миңа китәргә вакыт. Сез ни сөйлисез? Сәгать 7. Гафу итегез, мин машинамның ишеген ябырга онытканмын. Хош, кызык бит әле бу, Моның кем булуы мөмкин? Сезгә кунаклар килергә тиешмәлле? Юк, сездән башка бер кемдә көтмәдек. Кара әле, ашыйммы? Җаным, син онытып җибәргәнсең ахыры. Бүген бит безгә Роза ханым килергә тиеш иде. Онытканмын шул. Әткәй, барыгыз, бар. Бер каяда бармыйм мин. Әткәй, костюмыгызны кигез. Күрәсез бит, безгә кунаклар килә. Роза ханым безнең гаиләнең күптәнге дусты. Мине бишектә чакта уктай биләде. Минем сезгә бер соравым бар. Үзегезгә генә. Кадерлем, Әти, әйдә инде. Кызым, миңа билет алырга акча бир, мин авылга китәм. Әти, син бит безне тоткарлыйсың. Чемоданымны кая яшердең син? әткәй, тынычланыгыз. Әткәй, кадерлем. Әйттем бит мин кияүгә. Ул мине Шамакайга җүләргә санамасын. Әти, тынычлан, әти. Ай, авыр хылыклы кеше икән. Юкла, тавыш чыгарга ярата. Бир чемоданымны. Әти, тынычлан. Бир чемоданымны. Бүтән тынычлан. 60 яшь, үзе үгез кебек таза. Ванна бүлмәсендә гөлләре тора. Туп шикелле чиеп кенә уйный. Гафу итегез. Нинди соравыгыз бар иде? Минем ни өчен килгәнемне беләмесең ул? Әлбәттә, ул үз акылында зигендә яхшы. Нәрсә? Миңа калса, мин аңа ышамадым шикелле. Миңа калса кирсенчә. Ышаныгыз, мин аны бик яхшы беләм. Сез башта бер-берегезне өйрәнегез, җайлашыгыз, сынашыгыз. Ярый, инде барыгыз инде ана кунакларыгызны каршы алыгыз. И түгел бу, вокзал. Миңа монда калыргамы соң? Әлбәттә, безнең гаиләгә ияләшә торыгыз. Мин хәзер. Рәхим итегез, үзегез, Роза Исәновна, үзегез калыгыз. Исәнмесез? Я. Бүген ничегрә? Һәр вакыттагыча искиткеч. Я, кайдасың миңа дигән егет? Роза ханым, таныштырырга рөхсәт итегез. Нина Ивановна. Сәмесез. Сез бөтен туганнарыгызны мине күрсәтү өчен чакырдыгызмы? Бик шатмын. Сезнең белән дус булырбыз дип уйлыйм. Мин дә нәкъ шулай булыр дип уйлыйм. Сезне үбәргә мөмкинме? Рәхим итегез. Леонид, гафу итегез. Мин сезнең әтигезнең исемен онытып җибәргәнмен. Роза ханым, сез бит миңа һәрвакыт исемем белән дәшә идегез. Бу мөмкин түгел. Ирләрне һәрвакыт мин хөрмәт итеп дәшәм. Әтисенең исемен кушып. Сез миңа исем белән генә дәшегез. Иртәрәк түгелме? Башта әтигезне күрим әле. Әллә ул хатыныгызның исеме? Мин бөтенесен бутап бетердем. Ышанасызмы? Әле һаман аңыма килә алмыйм. Андый чакта шулай була инде ул. Ой, хәләкәр. Күз алдыгызга китерегез. Бүген бу егет минем өемә давыл шикелле килеп керде дә, һәм барсын да минем өчен хәл итте. Кирәкми, кадерлем. Безнең ич серләребезне чәчмәгез инде. Нина Ивановна, мин турда әллә нәрсә уйлавы бар. Нинди көзгө. Ул әзрәк тегеләйрәк инде. Шибәр хатын. Искиткеч. Мин зур көзгөләргә күнеккәнмен шул.
Минем өемдә кайчандыр үземнеке бар иде. Идәннән түшәмгә кадәр. Миңа аны Виталий Давыдович Шамардин бүләк иткән инде. Сез аның турында ишеткәнегез бардыр инде? Соң әлбәттә, ничек кенә әле? Ул күперләр төзүче бик талантлы инженер иде. Ой, башы менә мондый. Акылы бер чемодан, күпме премиялар, бүләкләр алды. Ой. Нинди шигырьләр, нинди хатлар язайды ул миңа. Ул үзе төзегән күпергә минем исемне бирергә теләгән иде. Роза күпере. Үлгәнгә инде шактый еллар үтте. Бу йортның хуҗабикәсе кайда соң? Бүлмәләрне әзрәк тәртипкә китерә. Ой, игез шундый чиста. Әллә хатыныгыз үзе җыештырамы? Әлбәттә. Ой, мин үз гомеремдә бер тапкыр да себерке тотканым булмады. Hayır, мине өйдә тотып та булмый. Мин бөтен премьерларга йөрим. Күгәрченкәйләрем, мин күрәм, безнең әткәй бераз карланды. Әллә нидән әз генә ишеп алабызмы? Юк, мин бөтенләй эчмим. Юк. Мин ни дә булса эчәр идем. Коньякмы? Сездә шампанское юкмы? Рәхмәт итегез, бездә бар да бар. Хәзер өстәл әзер була. Мин сезгә әз генә салыйм. Чуть кенә. Рәхмәт итегез. Ирен чылатырлык кына. Ой, сез нәрсә, бу бик күп. Сез мине исертергә телисезме әллә? Ой, Хода, минем инде кайчаннан бирле эчкәнем юк. Сез ишегез, Роза ханым, ишегез иш. Яндыра. Берәр нәрсә кабыгыз. Ой, рәхмәт. Сез минем белән нишләдегез? Әтиегез эчмимени? Нигә бөтен художниклар эчә? Сезнең әтиегез кайсы юнәлештә иҗат итә? Безнең әтиебез үзен техник өлкәсендә тапты. Металлдан сәнгать әсәрләре тудыра. Хәзер бөтен нәрсә техникага кырылган. Ой, миңа теге тирән креслога күчеп утырырга мөмкинме? Әлбәттә. Рәхим итегез. Утыр. Бу кресло 1834 елда эшләнгән. Юк, сез борчылмагыз. Сез утырыгыз. Ой, Леонид, нигә сез мебель инспекторы булып эшлисез? Шундый акыллы кеше. Юк, мин бу сорауны сезгә әллә кайчан бирәсем килеп йөри иде. Сез тарихчы бит. Әйе, тарихчы. Ой, мин сезнең кәефегезне боздым ахыры. Нишләп минем кәефем бозылырга тиеш? Ой, гафу итегез. Юк, сезгә уңайлымы? Әйе. Ой, рәхмәт. Ходаем, ничек яхшы монда. Шулай бит, кадерлем. Сезнең исемегез ничек? Нина Ивановна. Матур исем. Сез тартасызмы? Юк. Сез тартасызмы? Әйе. Тәтәтәм. 40 ел тәтәтәм үлгәндә дә авызымда папирос булыр. Хатын кызга тәмәке тарту килешми. Мин фронтта бригадалар белән, концерт бригадалар белән йөргәндә тартырга өйрәндем. Мин анда җырлыйдым, шигырьләр укыйдым, биедем. Хәтер истәлекләр. Бәни дә эшли алмыйм. Кем турында гына сөйли башламыйм, яки үлгән, яки үлеп ята. Минең дусларыма телефоннан шалтыратырга да куркам. Шуңа күрә үземә дә шалтыратмыйлар.
Үлгән дип уйлыйлар ахыры. Амин. Исән. Сәер, шулай бит. Күпме кешеләрне белә идем мин. Нинди кешеләр. Кая китте барсы? Әгәр сәламәтлегеңне сакласаң, озак яшәргә була. Ә сез, сөйклем, кем булып эшләдегез? Нина Ивановна психология буенча белгеч. Олайса сез Кураевны белә идегез инде? Син әлбәттә белә идек. Ой, нинди психиатр иде. Ул бер юлы 100 кешене гипнозлый ала иде. Шундый кудрәт. Андыйлар юк инде хәзер. Без аның белән Тбилисида гастрольләр булган чакта танышкан идек. Ходаем, нинди искиткеч вакытлар. Тбилиси, грузиннар, кызыл шарап. Һәм танго. Ул мине танго биргә чакыр. Без аның белән танго бирдек. Мин танго көен ишетсәм, күзләремне йомам һәм истәлекләрнең ясына чумам. Юк. Сез хатын кыз гына түгел. Сез беләсезме? Илаһи йылдыз. Чубыдарымны бер. Леонид, сине бер генә минутка мөмкинме? Роза ханым, танышыгыз, минем хатыным. Людмила. Искиткеч. Нинди йөз, нинди чәчләр. Сезне үбәргә мөмкинме? Рәхим итегез. Сез мине гафу итегез. Леонид, сине бер генә минутка мөмкинме? Кадерлем, без зарыгып әткәйне көтәбез. Ул нәрсә, ялындырамы? Беләсезме, безнең әткәй менә гаҗәеп кеше. Шул көе чыксын. Син миңа кирәксең, син аңладыңмы шуны юкмы? Сез мине гафу итегез. Хәзер. Гафу итегез. Мин сезне 1 секундка калдырып торам. Бер шулмагыз. Мин хәзер музыка җибәрәм. Сез артисткамы? Элек артистка идем. Барысы да үткәндә калды. Ә сез ни белән шөгыльләнәсез? Мин шәфкать туташы. Психбольницада эшләдем. Тинтәкләр йортында. Миндә дә истәлекләр бар. Ләкин аларны искә төшермәү хәерлерәк. Юкса жанда төрле хисләр, авыр хисләр кузгала. Әйтегезче, ул бик бетәшкән картмы? Кем? Ул Николай Михайлович. Леонид әйтә, ул иртән герләр күтәреп уйды ди. Ул миңа да шулай диде. Димәк дөрес? Карагыз әле. Сез аларның кеме буласыз соң? Танышларымы, дусларымы? Мин бит әле монда бер нәрсә дә аңлап бетә алмыйм. Мине Николай Михайловичка яучыларга телиләр. Сез нинди киңәш бирер идегез? Элекрәк бу минем башыма да килмәс иде. Минем сеңлем үлде. Һәм мин бер үзем калдым. Сеңлем йокыга китте, һәм шуннан уянмады. Минем аны күмәрлек тә акчам юк иде. Миңа креслоларымны сатарга туры килде. Һәм шулай Леонид белән танышып киттек. Хәзер үзем дә йоклаганда үлеп китүдән куркам. Һәм һәр төн минем өчен язага әйләнә. Әгәр янымда тере кеше булса, улай куркыныч булмас иде.
Нишләп чыкмый инде ул? Кадерләрем, миннән башка күңелсезләнмәдегезме? Леонид, кайчан сез миңа кияүне күрсәтәсез инде? Минем сабырлыгым калмады. Кемдер килде бугай. Безгә. Җаным. Син Диана апаңны хәтерлисеңме? Мин бит аны бүген үзебезгә чакырган идем. Орале, ул мине хәтерлиме, Хәтерли. Син нәрсә? Җан ханым, баскычта утырсын дисеңме? Борчылма, барсы әйбәт булыр. Кадерләрем, әйдәгез, бүген бездә ветераннарның очрашу кичәсен уздырабыз. Музыка. Аңлатыгыз әле миңа, кем килергә тиешсең? Мин берни аңламадым. Сез зинһар миннән бер нәрсә дә сорамагыз. Мин үзем дә монда беренче тапкыр. Беренче тапкыр? Нәкъ шулай. Гаҗәп. Рәхим итегез. Үзегез. Рәхим итегез. Рәхим итегез. Гафу итегез, Леонид Иванович. Сез бүген шулкадәр ашыктыгыз, мине тыңлап та бетермәдегез иртә белән. Мин бүген кич буш идем, шуңа күрә иртәрәк килдем. Мин сездә кунаклар бардыр дип уйламадым. Рөхсәт итегез таныштырырга. Нина Ивановна. Исәнмесез. Диана Владимировна. Роза Александровна. Песочинская. Бик шатмын. Леонид Иванович, менә бу сезгә. Диана ханым. Шул хәтта акча туздырырга кирәк дип икән. Манков табышмаклары җыентыгы. Беләсезме, күңелем шул хәтле нечкәреп китте. Сез утырыгыз, кадерлем. Рәхмәт. Леонид, минем сездән сорыйсым килә. Кирәкми, кадерлем? Юк, мин аңларга теләр идем. Кайдасың миңа дигән кияү? Тугыз әле сез үзегезне тыйнаграк тотыгыз инде зинһар өчен. Сез аны миңа әйтәсезме? Әлбәттә сезгә. Сезне мине карар өчен дип чакырдылар. Карагыз, ләкин миңа замечаниелар ясамагыз. Мин сезне карарга дип килмәдем. Аллаһ өчен дип әйтегез, Леонид. Аңлатыгыз инде. Кем соң бу хатын? Утырмага дип килдем. Менә шул. Утырыгыз. Шикерткә. Утырыгыз, мин каршы түгел бит. Сездә ярашырга дип килдегезме инде? Гафу итегез. Леонид Иванович, аңлатыгыз зинһар өчен. Бу нинди комет бу, Нәрсә соң бу? Башта берсе килде, инде хәзер икенчесе. Гафу итегез. Мине бирегә чакырдылар. Мине дә чакырдылар. Мин димәк, шакырусыз гына килгән булып чыгам инде, шулаймы? Тынычланыгыз, кадерләрем. Сез барыгыз да чакырулы. Валлаһи әйтәм, мин бит сезне бергә җыярга теләмәгән идем. Гафу итегез, шулай килеп чыкты. Әйдә, әти җаным, әйдә. Уз әти. Әкәй, туфлиңне кисәң. Булай гына йөрсен. Менә ниһаять мин сезгә үзебезнең әтиебезне тәкъдим итә алам. Әкәй, рәхим итеп танышыгыз. Сәхнә ветераны Роза Александровна Писачинская. Исәнмесез. Диана Владимировна. Исәнмесез. Нина Ивановна белән сез таныштыгыз инде. Карар, кадерлем, без чәй эчәбезме? Мин белмим бит, алар нәрсә эчәргә телиләр соң. Роза ханым шампанский сораган иде. Әйдә, кадерлем, Хәзер. үзеңнең хәзинәләреңне чыгар. Хәзер алып киләм. Нина Ивановна, сез нәрсә телисез, кадерлем? Миңа берни дә кирәкми. Мин дәшмәм, мәгәен. Минем әле эшкә барасым бар. Гафу итегез. Сез мине гафу итегез. Сезгә ничә яшь соң? Сәер сорау. Мин шактый өлкән инде. Мин әле элекке гимназиядә укып өлгердем. Минем оныкларым бар. Шулай булгач миңа эшләргә туры килә. Менә минем балаларым юк, булмады. Бик кызганыч. Кеше кем өчен булса да кайгыртырга тиеш. Алтын сүзләр. Диана Владимировна, мин сезгә әз генә шампанский салыйм. Рәхим итегез. Эчегез. Юк, Әз генә. Рәхмәт. Роза ханым, бу сезнеке.
Razı hanım. Rahmet. Rahmetiniz. Etini unutma. Nilvanlı, sizge kadırın tübüne salıp vereyim. Gerek miydi beyttim bitinde. Ana olarga köbrek salağız. Harakzarı. Ani birevleşmeyi. Etkay, konakların silahız. Ne de olsa aytınız bizge. Dost. Dost. Eti canım, etinde yoksa bütünley tilsiz dip uylavları var. Benim turda Allah'ı Teala kaygırtkan indi. Aklımni algan. Nerse? Etkay, biz bir de olamadık. Siz bit meni şularga divana kasanıysız. Mağayın şulaydır da indi. Gözüme elle nerseler görüne başladı. Sizde bir tane mebillerde patşa sarayındağı şekilde. Kaçakta mena özümün kızım da benim kızım tügül patşa kızı bulup tuyula başlay. Ana başlayıp gileler, sırıylar. Hemmesinde bağlarını spartişmeyen itesleri gile. Onları gel konaklar. Amin. Oturam da özümden utkan tırmışımını uyulayım. Uyulayım da bir nerse de anlay almayayım. Nerse buldu bu tırmışka? Mene bizge. Ömür bu işlegen gadi kişilerge işlerge gerek. Nişik yaşarga gerek bizning işi gadi işe yalgız kişilerge. Belki men endi qaybir narsalarni anglab da bitirmeyimdir. Şulaydir endi. Necha yil ömrüm tubada o'tdi. Men tubadan chiqqanda vaqt uzgan, yerda bütün narsa o'zgargan edi. Menga shu yangadan o'zimning tubama minib o'tirishga kerakdir. Shunda tubama minib o'tirman. İşarmın, gözüm qaysi yoqqa qaray. Shunda ishorman. Eti. Kerakmi qizim menga bir narsada ko'rasim kelmayman. Hay, jon kesaklarim. To'xtag'iz hali. Menim shekilli qort, divona qort narsaga kerak bo'ldi sizga. Sizni qo'yan izlab topdilar sing'alar. Siz kimlar? Dashma zinhar. Nega deb dashmim deyman? Nishginde qasam men dashmim dey. Joni bor chaqda odam bolasi siylashirga tiyar. Mana u tiqi dunyoda o'lgash dashmas. Mana men qadrlar. Men shu qadar. Men shu qadar. Siylashirlar. Tınışlan Eti canım, tınışlan. Tınışlan, tınışlan bağırım, tınışlan canıyım. Tınışlan. Eti. Rahmet hürmetlerim. Ciddi. Rahmet ey balalar. Ey hürmetlilerim. Benim menamında bilesiz mi? Benim sizge silesiz derim. Menamında. Ey kızım. Rahmet sana. Tınışlan Eti canım, tınışlan. Mana şulay, iş bağır. Ey kızım. Rahmet. Senin kızım tırmışım. Jingil bulmadı bilem. Sen bitbeleken şalınarım. O yakka başkaçta. Uçturmışını özün kure başladın. Ciddi Eti, ciddi. Aşlarına kiyerge. Özün akşaşlıydın. Ondan sıktıra varaldım. Her bu yaşulay buldu. Akşacıyam dedin. Ondan akşa baylık dedin. Akşa baylık ardından kovup balasız kaldın bitsin kızım. Ne adik merhume özünün onun zitkir olmadı. Eti ciddi deyip size, Eti ciddi, toqta. Gibi kırıp ettin bitsin kızım.
Әниң белән иекле булып йөргән чакта, әниң миңа әйтә торган иде, мәрхүмә. Мин сиңа, кадерле картым, бик әйбәт, бик булган бер малай табып бирәм дип. Бары тик малай гына ди торган иде ул. Юкка гына шулай тыелмагандыр инде аңа. Жетті. Кызым, синең турыда искә төшереп сөйләгәндә, әниң сине гел кызгана торган иде. Бәхетсез ул минем кызым дия торган иде. Нәрсә? Сөйләп бетердеңме, әти? Кызганасыңмы, әти? Бәләкәй чакта искә киергә кием булмаганда, кыш буе бүлмәдә бикләнеп утырганда кызгана идекме, әти? Әни бәгыркәеп күршеләрдән керосин теләнеп йөргәндә кызгана идекме, әти? Мин сабый кулларым белән кешеләрнең идәннәрен җуып йөргәндә мин бит синнән, әти, бер нәрсә дә сорамый идем бит, әти. Туган кайларым, сезнең кайсыгыз миңа юлга, поездга билет алырга акча биреп тора ала? Әти, кыланма. Эй, туганнар, җинһар миңа моннан китәргә ярдәм итегез. Юкса мин җәяүләп китәм. Тынычлан, зинһар тынычлан әткәй. Әти, кыланма. Жаннарым, пенсия алгач та кайтарам. Тиенне хәтле кайтарам. Кыланма. Әткәй, тынычлан. Әти, кыланма. Белергә тиешсез. Мин күрәм, сез барыгыз да китәргә ашыгасыз. Шуңа күрә мин сүземне кыска тотам. Мин үземә ярдәм иткән кешене бер кайчан онытмыйм. Роза ханым, исегезгә төшерегез әле. Сезгә иң авыр чагында кем ярдәм итте? Мин. Мәрхүм апагыз өчен зираттан урынны кем алып бирде? Мин. Диана Владимировна, сез улыгызны санаторийга җибәрү өчен мәрхүм әтигезнең язу өстәлен сатырга мәҗбүр булдыгыз. Әйе. Шул чагында сезгә кем ярдәм итте? Мин. Хәзер сез миңа ярдәм итегез. Әгәр дә безнең әтиебез берәрегезнең күңелен ачый икән, рәхим итегез. Әгәр юк икән, ул чагында сез минем сүземне дә үземне дә онытыгыз. Бәлки мин катырак әйткәнмендер. Ләкин нишлисең? Бер нишләр хәл юк. Мин берәүне дә көчләмим. Сез Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театр артистлары башкаруында драматург Александр Галинның «Сагыш» әсәре буенча куелган спектакльнең беренче өлешен тыңладыгыз. 1998 елда магнитофон тасмасына язылган бу спектакльнең икенче өлешен бүген 13 сәгать 10 минутта тыңлый аласыз. Казан сөйләй. Хөрмәтле радио тыңлаучылар, хәзер без сезнең игътибарга Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театр артистлары башкаруында драматург Александр Галинның «Сагыш» әсәре буенча куелган спектакльнең икенче өлешен тәкъдим итәбез. Спектакль магнитофон тасмасына 1998 елда язып алынган. Нәрсә, безнең эшебезгә дә өйләнергә җыенганмы? Сез ничә мәртәбә өйгә чыктыгыз? Бер мәртәбә дә чыкмадым. Кызганыч. Гафу итегез. Минем ирем сезне озакка алмый. Аның ярдәменнән башка да кайтырбыз. Рәхмәт сезгә. Очрашу бик күңелле булды.
Хушыгыз. Хушыгыз. Сен нәрсә? Каласыңмы инде? Хушлашу хөрмәтенә бер генә үбимче сезне. Хушыгыз. Леонид, Нәрсе бар тағы? киттек вокзалга. Нигә? Әтигә билет алабыз. Иртәгә иртә белән ул Воронежда булачак. 2 сәгатьтән авылына кайтачак. Ачкычларны бир әле. Машинаны үзем алып барам. Мә. Ну, рәхмәт сиңа. Шул ук бүлмә. Николай Михайлович ялгызы. Юлга җыенганы күренеп тора. Беркем юк. Көннәр буе япа-ялгыз. Ай Алла. Менә гули, син мондамыни? Син генә бар. Каралы, әнә, гули телефон шалтыраталар. Синең белән дә рәхәтләнеп сөйләшергә бирмиләр. Тыңлыйм әле. Әйе, тыңлыйм. Юк ул, юк. Беркем дә юк. Бөтенесе дә чыгып киттеләр. Менә шулай. Үгәрсен дускайым. Синең белән дә рәхәтләнеп сөйләшергә ирек бирмиләр. Роза Александровна керә. Ишек янында туктап кала. Мин үзем генә килдем. Үрәм, Сез нәрсә мине танымадыгызмы әллә? таныдым. Мине бүлмәгә үтәргә чакырыгыз инде. Сез кергәнсез ишинде. Утырырга тәкъдим ясагыз. Хуҗалар өйдә юк. Мин сезнең янга килдем. Hey, нигә дип минем яныма килергә? Мин бит әллә кем түгел. Мин ишек алдында эскәмиядә утырып тордым. Әйдә, үзегез, рәхим итегез, монда утырыгыз. Үзегез. Кергәнсез икән, үзегез инде әйдә. Менә мин анда утырып, биредә нәрсә булганын уйлап утырдым. Балаларыгыз минем яннан үтеп киткәч, кире әйләнеп керергә булдым. Әйтегез, ни эшләп алар сезне өйләндерергә булдылар? Белмим. Сезнең өстәл янында сөйләгән сүзләрегездән мин уңайсызланып киттем. Сез акча сорадыгыз. Минем акчам юк. Кирәкми миңа берни дә. Юк, валлаһи. Мин сезгә биреп торыр идем. Күптән түгел расходланырга туры килде. Пенсияны әле 2 атнадан гына китерәләр. Эй, Ходаем, мин үзем дә пенсия алам бит. Леонид миңа сезне художник диде. Мин домоуправлениедә хезмәт иттем. Сезнең эшләрегезне кайдан күрергә була? Кая, авылда, шәһәрдә. Тик түбәгә менеп карарга туры килә инде. Мине күптән инде кунакка чакырганнары юк. Мин үзем пешеренергә яратмыйм да, теләгем дә юк. Яныбызда гына кафетерий бар, шунда ашыйм. Анда искиткеч тәмле күмәчләр пешерәләр. Тик бер ягы җайсыз инде, баскан ки яшарга туры килә. Мин өйдә пешкән ризыкларны сагынам.
Мен хәзер китәм. Сезгә артык комачаулар. Юк. Комачауламыйсыз. Утырыгыз. Иркенләп утырыгыз. Шулаймы? Әйе. Рәхмәт. Туктагыз, бәлки сезнең ашыйсыгыз килә торгандыр. Килә. Ой Алла! Сез алайса килегез, менә өстәл артына утырыгыз. Рәхмәт. Сез мине гафу итегез инде, мин сезнең исемегезне... Роза Александровна. Роза Александровна, Роза ханым дидегез. Карагыз әле, әйдәгез әле менә монда. Өстәлдәге ризыклардан җитсегез. Ашагыз, ягыз әле. Миңа мөмкин булса, шампанское салыгыз әле. Ул миңа яшьлегемне хәтерләтә. Әйдәгез. Сыйланыгыз. Үзегезгә. Яхшы, әйдә. Я? Танышуыбызга мин бик шат. Мин дә бик шатмын. Әйдәгез. Ой, biz сезнең белән исерешеп, ахмаклык эшләп ташламыйк тагы. Я, сөйләгез инде ни дә булса. Нәрсә сөйлим демәен, мин бик простой кеше. Гади кеше. Сез әле ашагыз әле. Җитсегез менә. Ашагыз. Рәхмәт, нинди табын. Искиткеч. Ничек җылы, күңелле булып китте. Әйдәгез, тагын берәрне күтәрәбез дә. Карета чакыртабыз. Һәм безгә ашыгыч ярдәм каретасы бирәчәкләр. Сез тартасызмы? Кайчандыр тарта идем. Тартып җибәрегез. Менә сезгә шырпы кабызыгыз. Башта дамыга тәкъдим итәргә кирәк, сез. Ой, гафу итегез. Я, сез миңа башта бик тәкәббер булып күрендегез. Аннары сез ниһаять килеп чыккач, мин куркып киттем. Сез миңа авыру булып күрендегез. Нәрсә? Шулайдыр инде. Сезнең йөрәкме? Минем йөрәгем әйбәт. Минем әйбәт түгел. Кисез кеше мин. Холкым начар. Иде минем өчен бөтен эшне апам эшлиде. Мин сезгә бөтенләй ошамадыммы? Юк, беләсезме, минем сезнең кебек хатын-кызлар белән бөтенләй бер кайчанда очрашканым булмады. Минем үземнең хатırımда, үзем шикелле гади генә эш кешесе иде. Сез нәрсә? Менә сез мине моннан бер 50 ел элек күргән булсагыз иде. Гомер ничек тиз үтте. Сизми дә калдым. Орам буйлап барам. Менә шул ук йортлар. Алар мине хәтерлиләр. Миңа калса мин бөтенләй башка планетада яшим сыман. Хәзер урамда нинди кешеләр йөргәнен төшенә алмыйм. Аңлатыгызчы миңа, Николай Михайлович. Монда минем өйдән бөтенләй чыкканым юк, белмим мин. Мин һәр вакыт караңгылыктан, яшеннән, салкын судан курыктым. Кешеләрдән бер кайчан да курыкмадым. Я Алла.
Bizning shu oldinda nelargina qilganmilar. Xotin qizlar erlar bilan birga shishaning og'zidan oraqi ishlar, yoshlar sugina, shoh qotirlik, maktab qoya qori. Siz meni tinglamisiz, Nikolay Mixaylovich? G'afur etasiz. Butunlay boshim aylanib ketdi. Bu narsadan bezganman endi. Ala men erlarning boshini aylantira olamigan. Shamlar nega yonmaydi? Yolar bet motorligi shingina. Qizg'anish. Qo'ya, shirpa bering zara olaysa. Aniga qabızga mumkinmi? Qabızig'iz mumkin, rahim etingiz. Hazır. Nishik. Aybat. Balashaqda biz opam bilan sham yoqtisida o'tirgan yorataydi. Men sizni birga chaqiram, Nikolay Mixaylovich. Yali. Evet, Nikolay Mixaylovich. Menim bo'lmam koridorning eng oxirgi boshida atarazam tosh stinaga tiralgan. Onda tosh kirpish. Lekin kuxnyada menim stalim naq taraza yonimda. Men shunda o'tirib tarazadan ko'rshi yurtlarda kishilar ishik yashaganin qarab turga yaratam. Dirus kuxnyada uzoq o'tirsam, ko'rshilarni oshuv kela. Bizda bir isrik slesir yashi. Ammo eng qo'rqinchi yolg'izlik. Yolg'izlikdan men aqlimdan shosham. Eski albomlarimni aqtaram, gitarada o'ynab qorim. Men o'ynay boshlagach, isrik sesir stina shoqi. Nikolay Mixaylovich, siz borib ona bir-iki so'z ayta olmassiz ekan. Ona biroz qo'rqitirga kerak. Leonid ayta, u sizning qudratingizdan keladi. Ular menga laqlamay Alloh buyursa, poyezdga bilet olib qaytarlar. Nindi bilet? Poyezdga. Siz ketasizmi? Ketam. Avulga. Uzoqqami? Uzoqqa. Oğlunuz meni de o'zingiz bilan, Nikolay Mixaylovich. Men sizning opangizga yordam etarman. Men shiga bilan ol klubida meni biyu tugaraga uyushtirarman. Nikolay Mixaylovich. Jon isagim, anda biz kimni bitirmiz ekansan? Avulda bit hozir qortlargina yashiy. Men ahmoq so'zlarimni e'tibor etmagiz. To'xtag'izali. Nega alla yig'iysiz endi? Yo'q. Zinhardim, menga qarama. Yo'q, zinhar yig'lamag'iz. Tinchlanig'iz kerakmi, yig'larga kerakmi? Bilasizmi, poyezdga qadar vaqt qolsa, u sizning tigi usal ishlasir yonina kirib chiqarmiz. Men sizga butunlay ishonmayman. Yo'q, men sizni qalbini anglayman. Sizda yolg'iz yashaysiz. Er bilan yashaw albatta ikinchirak. Sizlar stinaga suqsa, ering oning yomog'ina suqa. Men borida angladim. Tek siz zinhar yig'lamag'izgina, tinchlanig'iz. Tinchlanig'iz kerak. Bilasizmi? Tilasangiz ovulga bulaygina keligiz. Menim onda. Uran yetarlik.
Mindik ya deyindi min kabir yakasında durganda. Men anladım. Yo'qla, siz meni zinhardirish anlag'iz. Bir o'zimgina yashov menga da bek rahat yengil tugul. Tik men sizga narsaga kerak. Siz menga o'xshaysiz. Oy, balalaringiz qaytdi. Qo'ysasin. Nega qo'rqdingiz? Qo'rqmag'iz. Yo'q, men ketayim. Qo'ya. Onlarga birini de söylemeyiz. Yoksa onlar beni dal quvib chiqarashaqlar. Nechta quvib chiqaralar deysiz? Siz bitmenim bilan ovulga ketasiz. Şulaymi Nikolay Mixaylovich? Men oshirga pishirga yuranirman. Siz narsa yaratganligingizni menga aytasiz. Mening opamning Xalq oshlari degan kitobi bor. Tek aytib qo'yan, mening pensiyadan boshqa bir narsamda yo'q. Yo'q, menga bir nida kerakmi? Men hozir birgina minut. Siz borg'iz, oshsiz. Yarar, boshilmag'iz, ko'tarilar. Xudoyim, men nechuk qoshim. Sabr eting, to'xtag'iz, oshmag'iz. Men hozir shashlarimni naratayim. Mana hozir. Sabr etam. Nechuk oshimmi? Bo'ldi, borg'iz. Yaxshi, hozir osha. Men qoltiraman. Rahim etingiz, kiragiz. Diana Vladimirovna kelib kira. Haydagiz, rahim etingiz. O'zingiz. Men tag'in keldim hali sizga. Sizning narsa, balalaringiz uyda yo'qmi ne? Bizning bolalar, ya'ni yo'q shu işte. Nega to'xtab qoldingiz? Biz qo'noqlar kelganga bek shod. Nikolay Mixaylovich, men Roza xonim, men sizni chin ko'nglimdan tabrik etam. Nikolay Mixaylovich, sizga eskitgich xotin nasib bo'ldi. To'xtag'izali, siz o'zingiz narsa kira o'yladingizmi? Yo'q. Men sizga yo'l beram. Men bari sizni qitlig'ini olam. Qizg'anish. Ko'ram, sizning nafisingiz ortdi. Shim, men siylaganda menga qimashovlarga yoramay. Mening fikrlarim suvala boshlaydi. Nima to'shingizni ko'tarmagiz? Roza xonim, u bit shayarda. Shunaydir. Men sizning uchun bek shod. Keligiz qadrlim. U bim o'zingizni. Rahim etingiz. Olaysa meni da o'bigiz endi. Yo'q, sizni o'balmayim. Xotiningiz kimlashir? Nishlab kunlashim. Agarda o'tli ekan, o'tsin. Rahim etingiz, meni qaramay turaman. Ya bo'ldimi endi? Nikolay Mixaylovich, men chin ko'ngildan sizning qo'lingizga qisar edim. Men ishimni shaltiratib biroz kechigam deb kesatdim. Uyimga qaytib keldim. Siz bet yo'lga bilet qoqsha so'ragan edingiz. Magiz, oling'iz. To'xtag'izali. Siz narsa. Mening o'zimning pensiyam yo'qmi? Hey, ko'garishim kayim to'xtag'izali. Nega deb bulay birshildingiz? Men bir tane bulayıqni aytdim mana. Bolalar bilsinlar, bolalar eshitsinlar deb, olar bilsinlar deb aytdim. Nega yo'q. Nega sizning kayfingiz ketdi? Kishilar bir-birsine yordam etarga tiyish. Bilasizmi? O chaqinda men tiyilib qola olmadim. Oling'iz. Yo'q. Olmayman. So'ng men sizga narsam bilan to'larman. Niyam bilan to'larman. Nikolay. Yagiz, tinchlanig'iz zinhar. Yagiz, o'tirg'iz mana bunda. Roza Aleksandrovna, suv berigiz. Hozir. Roza Aleksandrovna, siz narsa endi suv berigiz. Biz bu şampanskiy. Nikolay Mixaylovich, mana sizga darrov. Yagiz. Rahmat.
Рахмет. Кайфыңыз ничек? Хөрмәтләрем. Яхшы. Борчылмагыз. Кирәкме борчылмагыз, әйбәт. Николай Михайлович, сез бу хатынга өйләнергә тиеш. Диана Владимировна, сез дәшмәгез. Ягыз? Я? Нигә сез юкны сөйлисез? Юк. Сез әле бүгенгә хәтле эшләп торасыз. Шуның өстенә оныкларыгыз, миңа бер ни дә кирәкми. Тик мине кунакка чакырга онытмагыз. Җайгыз чыкканда, Николай Михайлович кадерлем, мин сездән үтенеп сорыйм, өйләнегез аңа. Ул миңа караганда лаеклырак. Роза ханым, әгәр дәвам итсәгез, мин хәзер үк торам да китәм. Юк, мин үзем китәм. Кайда минем зонтигым? Мин үзем китәм. Мин сезне китәргә рөхсәт итмим. Китмәгез. Сез моны кемгә әйтәсез? Икегез дә китмәгез. Юк, Николай Михайлович, юк. Мин гомумән иргә чыгарга уйлаганым да юк. Мине бит бүген сезнең кияүгә чәй эчәргә дип кенә чакырган иде. Мин сезнең Николай Михайлович белән кушылуыгызны таләп итәм. Юк. Әгәр дә эш балайга китәсем белгән булсам, мин бит җан кисәкләрем, костюмымны кигән булыр идем. Зинһар, мине сезне шулай тупас каршылаганым өчен кичерегез. Сезне ни өчен монда чакырганнарын аңлап алгач, шул кадәр хәтерем калды. Карт көнемдә миннән чамакай яшылар, мин әйтәм. Мин бит сезне килешеп эшләгәнсездер дип уйлаган идем. Сезнең монда бөтенләй катнашыгыз юк икән. Юк. Җаниларым, сезнең минем белән авылга китәсегез киләме, Апамның өендә урын барыбызга да җитәрлек. Урманда җиләк, гөмбә, бәрәңге утыртырбыз. Нәрсә, чынлап та, эш менә дигән һөнәр иясе, эш специалист кайта авылга. Берсе клубка, икенчесе мәктәпкә. Мин түбә ябучы. Валлаһи дип әйтәм, без анда күз өстендә каш булачакбыз. Сез ни сөйлисез? Мин ничек итеп инде үзебезнекеләрне ташлап китим ди. Юк, мин сезне калдырам. Роза ханым, рәхмәт сезгә кадерлем. Без сезнең белән дуст булырбыз. Миңа хәзер инде китәргә вакыт. Эшкә барырга кирәк. Тагыз, сезнең вакытында телефон бармы? Юк, кирәкми. Мин аларга шалтыратып әйттем инде, мин бераз кичегеп киләм дип. Минем әле бераз вакытым бар. Тик сез Николай Михайловичка ризалык кына бирегез. Ничек инде ул үзе миннән баш тартты? Ничек сездән баш тартырга мөмкин ди? Шулай бит, Николай Михайлович. Ансы шулай инде. Сез юкка гына мине тынычландырасыз. Николай Михайлович, аның янына барыгыз инде. Мин бит сезне дә авылга чакырган идем. Сез попугай кебек, Николай Михайлович. Сезне урам шатына бастырсам, бүтән хатын-кызга да тәкъдим ясап торачаксыз. Ягыз, өстәл янына утырыйк әле. Мин бүген ишәм. Сезнең өчен ишәм. Әйдәгез. Рәхим итегез. Сез минем өчен борчылмагыз. Мин хәзер вахтыга барам да йокларга ятам. Мин карт хыялый бүгенгә кадәр мөгъҗизаларга ышанып яшәдем. Мин бәлигә вакытта үземнең киләчәгемне күз алдыма китерә идем. Ул миңа шундый гадәттән тыш матур булып тоела иде. Мин дөреслеккә, гаделлеккә ышана идем. Мин үз тормышым турында гына сөйләргә теләмим. Юк, ул тормыш безнең барыбызныкы да бердәй булды. Без якыннарыбызны югалттык, бик күп күрдек. Хәсрәтләр дә күп күрдек, бәхетсезлекләр дә булды. Бәлки бәхетсезлекләре күбрәк булгандыр. Газапларны да кирәгеннән артык күргән бездер. Сугышка кадәр мин әтиемне югалттым. Сугыш яраткан иремне тартып алды. Миңа ялгызлыкта бик авыр булды. Ләкин иң авыры ул түгел. Мин үземнең хыялларымның тормышка ашмаячагына
ышандым, шуны аңладым. Ләкин минем улым бар. Мин аны үзем хыялланган матур тормышка әзерләдем. Ул университет тәмамлады. Хатыны да филолог, улым да филолог. Бик шибәр, акыллы хатын. Ләкин минем улым бәхетле булдымы соң? Ул арыды. Ул бик ябыкты, картайды. Минем аны ялга, диңгезгә җибәрәсем килә. Ләкин минем оныкларым бар. Мин менә шуларга ышанып яшим. Мин сездән сорыйм, үтенеп сорыйм. Якыннарыгызны югалтмагыз. Һәр кемнең якын кешесе булырга тиеш. Әгәр яшәрәк булсам, валлаһи дип әйтәм, икегезгә дә өйләнгән булыр идем. Күңелем белән сизәм, яхшы кешеләрсез. Мин тирәдә укымышлы хатыннар бөтенләй юк иде. Шуңа күрә минем телем тупастыр. Ә шулай да мин уйлыйм, Хода Тәгалә бу дөньяга барлык кешеләрне дә бер төсле итеп яраткан. Менә соңгы вакытта мин нәрсәндер аңлый башладым. Аңлыйм, ә җавап таба алмыйм. Дөресен әйткәндә, мин бит үземнең кызымны да аңлап бетерә алмыйм. Нинди тормыш инде ул аларның? Берсе бер пишмакта, икенчесе икенче пишмакта. Байлыклары күп, йортлары әйбәт, ә балалары юк. Менә аларга шул турда әйткән идем. Миңа шундый буран күтәрделәр. Шуннан соң мин аларга әйттем. Булды, мин әйтәм, җитте. Мин монда тормаячакмын. Мин үземнең авылыма кайтам дидем. Мин монда яши алмаячакмын дидем. Кызым апамның үлгәнен белми әле. Үзем җирләдем. Кызыма язып тормадым. Нәрсәгә кирәк? Әгәр дә ул үзенең атасыннан яле икән, туганнарыннан бигрәк тә. Апам мәрхүмә урын җәннәттә булгыры өен миңа яздырган. Хәзер менә минем яныма авылга Роза ханым киләчәк. Клубта бию ансамбле оештырачак. Сез зыламагыз. Сез инһар еламагыз. Без әле бу дөньяда яшәп карарбыз. Безнең аякларыбыз йөри, күзләребез күрә, йөрәкләребез ватык сагат шикелле теркелди. Ой, ишеттегезме? Иә. Ишектә звонок кемдер килде бугай. Алар бу. Алар. Алармы? Алар булса бик шәп. Менә аларга минем туй кирәк идеме? Яхшы булау. Менә мин аларга туй ясыйм. Каялы музыкаларны җибәрик әле. Әйтәгез, кадерле кунаклар, сез бии башлагыз. Геле. Аңламыйм. Әйтәгез, бии. Аңламыйм. Роза Александровна. Без биргә тиеш. Хәзер хәлләр булачак. Булыр. Юатмаска тиешбез. Ни генә булса да түзегез, кадерлем. Түзегез. Мин аягымда көчкә басып. Мин дә шулайым. Түзегез, кадерлем. Түзегез. Хәзер хәлләр була. Нина Ивановна керә. Сезнең монда нәрсә? Туй. Кемнеке? Ә менә Нина Ивановнага мин сезне бирмәс идем. Мин аның өчен дип кермәдем. Ә ни өчен дип кердегез? Менә ачкычлар белән сумкам онытылып калган. Ышандылар дим. Менә хәзер эзләп табам, күрсәтермен. Я, күрсәтегез. Әгәр дә теләсәгез, сездә Менә ул
рәхим итеп карагыз менә ул минем сумкам. Әгәр дә теләсәгез, сез дә безнең белән кишегезне уздыра аласыз. Отыргыз, хөрмәтле Нина Ивановна. Безнең йортта кунаклар килү зур шатлык. Сезнең монда миннән башка да бек күңелле. Нина Ивановна, минем көндәшемә Николай Михайлович. Салыгыз, Барыгызга да салам, рәхим итегез. Барыгызга да әйдәгез. Кирәкми. Юк, халык сорагач карышмаска кирәк. Я, утыргыз инде. Ишегез. Бүген бездә бәйрәм бит. Нигә мин үзем зыян эшлим ди инде. Нина Ивановна, сез безнең дәрәҗәдә булырга тиеш. Я, ни дә булса әйтегез инде, әйтегез. Җан кисәкләрем, сезнең исәнлеккә. Нәрсә дип әйтим инде? Тигез гомер итсеннәр. Аның хәтере калды, мин аның бәхетен җимердем. Я инде, җитте инде сезгә. Җимердем, имеш. Җимердем. Әгәр теләсәмме? Җимердем. Бәлки минем ирем 4 булгандыр. Бишенчесе сезгә нигә кирәк булды? Артистларның тормышы җиңел аларның. Менә сез минем урнымда эшләп карасагыз иде. Диваналар белән эш итү ул сәхнәдә бию түгел. Мин аларга апа да, ана да идем. Алар минем смертымны көтеп ала торганнар иде. Мин аларга гел йомшак булырга тырыштым. Алла! Үз гомерендә күпмесенең күзен йомдырдым. Күпмесен гөнаһларыннан арындырдым. Күпмесен аякка бастырдым. Мин дә үз эшемне яраттым. Менә шуңа күрә мине эшемдә дә хөрмәт иттеләр. Мин пенсияга киткән вакытта баш врач әйтә, Нина Ивановна, нәрсә кирәк, сорагыз ди. Аллам, нәрсә сорыйм инде мин алардан? Шулай, җан кисәкләрем. Без нәрсә кушсалар, шуны эшләдек. Намышлы яшәдек. Диана Владимировна йоклап китте бу хәл. Уятыгыз. Урындыктан җыгылып төшә күрмәсен тагын. Кирәкми. Матур итеп йоклый. Бәлки ул төш күрәдер. Карагыз әле, ул елмая. Мин дә бераз йоклап алыр идем. Башым әйләнә. Мөмкинме, Николай Михайлович? Күп түгел, 5 минут. Миңа креслоға күчәргә ярдәм итегез. Рәхим итегез, әйдәгез, миңа таяныгыз. Гафу итегез. Соңгы вакытта мин бөтенләй йокламыйм диярлек. Ләкин уятыгыз. Онытмагыз. Юк, онытмыйм, борчылмагыз. Онытмагыз, уятыгыз. Онытмыйм, борчылмагыз. Йокла. Искиткеч әйбәт хатыннар. Мин димәк, начар. Сездә әйбәт. Нигә соң ала булгач, аны сайладыгыз. Мине түгел. Юк, мин сезгә тагылам дип уйлый күрмәгез тагын. Әгәр гаделлек буенча карасаң, беренче булып мин килдем бит. Алла, ярый. Эшләгән чагында үзем турында уйламадым. Пенсияга чыккач, күңелсез булып калды. Эшләү вакытында барысына да кирәк идем. Кинәт бер кемгә дә кирәкмәс булдым. Сезнең ирләрегез булган бит. Гадәттә алар мине яучыладылар. Мин ризалык бирдем. Әгәр сезнең пенсиягыз әйбәт булса, мин ризыкларны
Базардан алырмын. Сезнең аппетитыгыз яхшымы? Юк. Мин үземне сезгә көчләп тартмыйм. Ялгыш уйлый күрмәгез тагын. Мин сезнең эшегезне дә авылга алып китәр идем. Минем торыр урыным бар. Квартирам иркен. Кирәк булса, мин сезне үземнең квартирама яздыра алам. Әгәр алдан мин үлсәм, бүлмәм сезгә кала. Юк, монда яшь кешеләр яшәргә тиеш. Мин кадерлем, эшләргә күнеккән. Мин үземнең түбәмне, биеклекне сагынам. Түбә ябучының монда кирәге юк. Мин бит монда көннәр буе япа-ялгыз. Тәрәзә пәрдәләре ябык. Кояш нуры төшмәсен. Мебельләр бозыла янәсе. Мин бит биредә бер үзем төрмәдә утырам сыман. Леонид белән Людмила кайтып керәләр. Нәрсә булсын? Бер шампанскийның башына җиткәннәр. Нина Ивановна? Мин сумкамны онытып калдырганмын. Кире керергә туры килде. Әти, Сез минем кунакларыма кагылмагыз, йокласыннар. әти, әзерләнергә вакыт. Без билет алдык. Әткәй, бәлки сез калырга уйлагансыздыр. Нина Ивановна, сез монда нәрсә турында сөйләштегез? Монда ни булды? Нәрсә булсын? Мин аңсалар монда туй ясаганнар. Нәрсә? Әти, чынлап та өйләнергә булдың? Шулай булыр дип уйлаган идем аны. Нәрсә елмаясың? Әти, әйдә җан кисәгем. Чемодан тутырырга вакыт, әйдә. Әткәй, шулай да аларның кайсысы сезнеке? Барысы да. Ярар. Нина Ивановна, зинһар өйегезгә кайтыгыз. Гафу итегез, безнең әле эшебез күп. Ул бер кая да китмей. Әти, безнең бит вакыт юк. Әйдә, чемодан тутырырга вакыт бит, әти. Әткәй, шулай да аларның кайсысы сезнеке? Әйтәм бит, барысы да. Әти, нишлисең син, әти? Нина Ивановна, бәгыркәем, сез бит күреп торасыз. Мин сәламәт кеше, кызым. Исеңдә тот, мин үз акылымда. Әткәй, без бит каршы килмибез. Ишисенә дә икән, ишисенә дә рәхим итегез. Иртәгә ЗАГСка барырсыз. Бүген Нина Ивановна китәргә кирәк. Вакыт соң, аңа кайтырга кирәк. Җибәрик без аны. Әйе. Уят менә буларны. Уятма! Әти, без бит вокзалга соңга калабыз. Әти җаным. Борчылма, кызым, борчылма. Өлгерермен, борчылма. Әти, мин борчылмыйм. Әти, мин бит сине бер кая да куймыйм. Мин үтенеп сорыйм. Кал, яшә безнең белән, әти, бәгыркәем. Әткәй, Аллаһка кисеп калыгыз. Без бит сезне кумыйбыз. Яшәгез биредә. Сезнең байлыгыгызны саклапма. Нәрсә инде хәзер аны урамга чыгарып ташлыйкмы? Әти, мин бит сине бер кая да куймыйм. Үтенеп сорыйм, әти, бәгыркәем, кал, яшә безнең белән. Тынычлан. Кызым, тынычлан. Сабыр, кызым. Борчылма. Авыр тормышым өчен кичер, кызым. Син минем өчен бер кайчан да борчылма. Мин кеше хакына бер кайчан да кермәдем. Намышлы яшәдем. Шуңа күрә мин җиңел үләчәкмен. Шулай булгач, кызым, син тыныч кына яшә. Борчылма. Ана син әниңне кызгандың, кызым. Жәлләдең. Ул үләр алдыннан мәрхүмә миңа әйтеп калдырды. Дустым минем, озак изаланма диде. Мин үз тормышымнан канәгать диде. Мин сине яраттым, син мине яраттың диде. Мине үземне генә ялгыз калдырган өчен миннән бәхиллек сорады. Әти җаным. Минем янга килергә ашыкма.
Senden başka nispetimiz var mı? Didem. Tuzun kışıntıydı da tınışkına can bir. Diana hanım uyandı. Oy bit yo'qlaganman meni. Vaqt necha? Mena bit ishga borga kerak. Nikolay Mixaylovich meni uyatmadingiz. Taksi toparga yordam etingiz. Taksini ospa tutib bular. Rahmat. Can kisaklarım. Meni vokzalga uzatırız. Әти, biz seni uzatırız. Yok siz uzatmışsınız uzatalar. Siz uzatınız sizden utinip sırayım can kisaklarım. Eyvürlerim indi benim ezer. Әти Kızlar, canım, әti Varınız ilerimize faydanız. Biz sana vaksaldan üzümüzü gidemiz, üzümüz kırdı utanırız. Var da yemek olur. Varız, var koyunuz. Sizga shiksiz rahmat. Nini barni? Siz zotirga borasizmi? Sizning atiyigiz bek aybat kishi. Men shuni da ayttirga deb kirgan edim. Anam kishilarga komissionka orqali baya qo'yib bo'lmay. Kishi mebel tugel. O'zingning kishilik darajang to'g'rida kurashirga kerak. Siz bek rahatlanib onlardan bosh tortdingiz. Siz balalar. Ya siz narsa endi? Borasizmi, yo'qmi? Mashinada borbizga o'rin yetarmi so'g'anda? Biz tramvay bilan boribizda. Anda perronda kutib turibmiz. Aydangiz. Dik Roza Aleksandrovna uyatirga kerak. Qanaqasiz u nechik motor deb yiqli aytirsinglar bola. Roza Aleksandrovna uyanig'iz. Bu men Diana Vladimirovna. Roza Aleksandrovna uyatig zindoni. Onlar narsa bo'lgan uyatig zindoni. Nerse var tabi? Ana bit Roza Aleksandrovna. Bana hadi. Siz ona bir narsa istediniz. Narsa istediniz. Kerakmi? Ol uyanmayacak. Yok uyatırız Roza Aleksandrovna. Yok siz. Nerse bu neydi iş sayar utağın. Yok siz. Niye şimdi nerse tatsız? Unsulu bir. Sulay Roza Aleksandrovna. Yok siz nerse uyatınız. Siz nerse sataştınız mı ne? Oy Roza Aleksandrovna. Zinharşın açınız gözünüzle. Bu men Diana Aleksandrovna. Nashatır isnetirge kerak. Narjatırlarını sizge işletirge gerek. Mediklar. Uni bilen tırını ayırabilmişsiniz. Artıqlar iş gelmiş olduğuna. Nire uyattınız? Roza Aleksandrovna uyanınız. Nikolay Mixaylovich giden değil. Minanı zatırga bargatırayım. Siz barasızmı? Mindetliyim. Razı hanım. Siz arıp gittiniz. Men sizni ilgizga o'zim etib qo'yaman. Yo'q, men sizni bilan boraman. Leonid. Narsa bor? Narsa unutadi? Әти оқшаларга теләми. Диана Владимировна, бәгыркәйем. Алтыным тапшырыгыз әле менә шушы акчаларны. Bir sığmağız. Mende biraz akşa var. Монда бит 800 мең. Min ezer. Әти җаным, мин хәзер әти. Siz şurada bugün gitamdisiz indi. Yol kişisinin yolda bulganı yaxşı. Can kisaklarım, siz de nima tezroq keling'iz. Men sizga bulma hazırlab, sizni kutib turashapman. Şırlapmı? Zinahar keling'iz. Sizni jiberesim de kelmi. Haydag'iz. Yo'l oldindan o'tirib olaylik. Nişik yaman su. Әти бәгыркәйем. Менә Тоня апага күлмәклек. Әти син аңа сәлам тапшырыйм. Әти. Şolay da hanım siz mine bik kızganış. Әти бәгыркәйем минем. Mirivan'la. Sizge bir de gerek mi? Миңа сездән бер нәрсә дә кирәкми. Leonid, siz meni bunda chaqirganingiz uchun bek zo'r rahmat. Siz julamag'iz mahburim. Siz hali yosh. Sizga jularga yaramaydi. Roza Aleksandrovna gitarga vaqt.
Сез Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театрының Александр Галин драмасы буенча куелган Сагыш спектаклен тыңладыгыз. Хәлим Җәләл тәрҗемәсе. Әсәрне сәхнәгә куючы режиссер Илдар Хайруллин. Фуат Әбүбәкеров музыкаль эшләнешендә. Спектакльне радио өчен режиссер Госман Әхмәтҗан, тавыш операторы Гөлсинә Дәүләтшина, мөхәррир Рөстәм Акъегет әзерләде. Рольләрне башкардылар: Николай Михайлович, Шәүкәт Биктимер, Людмила, Хәлимә Искәндәрова, Леонид, Әсһәр Шакир, Нина Ивановна, Рауза Хайретдинова, Роза Александровна, Наилә Гәрәева, Диана Владимировна, Рәшидә Җиһаншина. Спектакльне диктор Фәйрүзә Мәсхүд алып барды. Театр микрофон алдында дигән циклдан әдәби-драматик тапшыруыбыз шушының белән тамам.